Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Сосыйыз тораканнар шүпшар, күршін фатирдан шүплек ясаса нишләргә. Хаталы Илмә Токталар исемлеген түзгән үзенчәлекле шәһәрдәш белән хәбәрчебез очрашты. Урамга чыгарга мөмкинлек юк, баскычтан төшәргә уңайлы тоткычлар кирәк. 52-14 йортында яшәүче физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр ярдәм сорап безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Тиешле указга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Шәһәр башлыгы әлеге бүләккә республиканың социаль-икътисади үсешенә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен лаек булды. Ноэль Мәхдиев 5 ел дәвамында шәһәр башлыгы вазифасында әлеге вакыт эчендә Чаллы социаль-икътисади юнәлештә алга китте. Яңа мәктәпләр салынды, балалар бакчалары яңартылды, юллар, спорт, сәламәтлек саклау учреждениялары төзекләндерелде. Тораканнар һәм начар ис Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә 44-21 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар үз фатирыннан чүплек ясаган күршеләренә зарлана. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда биредә яшәү мөмкин түгел. Начар ис һәр фатирда диярлек сизелә. Бу кадрлар 44-21 йортының 8-нче подъездында яшәүчеләр тарафыннан ясалган. Фотосурәтләрдә күп катлы йортның бер фатиры нинди хәлдә икәнлеге ачык күренә. Бирдә яшәүче хатын-кыз үз фатирыннан чын чүплек ясап куйган. Күршеләр сүзләренә караганда пенсионер ханым бер үзе яши. Менә инде 10 елдан артык чүп-чар ташый. Хатын-кыз еш кына өенә сукбайларны да җыя. Очень много тараканов ползают прямо из квартиры по парапету, прямо в нашу квартиру. Через розетки сначала лезли, я забетонировал, но они все равно лезут по парапету, прямо по окошку ходят. Мы 5 лет назад купили эту квартиру, мы не знали этой ситуации. Начался вот запах, вся вот эта грязь, потом мы узнали, что здесь проживает вот эта бабушка, которая таскает мусор, она постоянно ходит с полными пакетами. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр бу проблеманы ничек хәл итәргә белми. Хатын-кыз белән сөйләшүләр полициягә мөрәҗәгать итү кебек үк нәтиҗә бирми. Фатир ул шәхси миллек, шуңа күрә аның хуҗасы кунаклар чакыра, әйберләр ташый ала ди полицейскийлар. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, пенсионер бер кайда да эшләми. Йортка хезмәт күрсәтүче паритет идарә итү компаниясе белгечләренә хатын-кызга карата дәгъвалары юк, әйтүләренчә, фатир өчен ул вакытында түли. По данному адресу, вот 44-21, по данной бабушке, задолженность она перед управляющей компанией не имеет. Как-то весной тоже жители жаловались на запахи, туда выходили в эту квартиру, но как такового, такого хлама нет. Вещи просто аккуратно сложены. Такой вот грязи, хлама не было в этой квартире. Безнең төшерү төркеме фатирга керә алмады, пенсионер ишекне ачмады. Торак инспекциясендә шәһәрдәшләргә судка мөрәҗәгать итәргә киңәш иттеләр. Чөнки подъездда таракан, тычканнар үрчү һәм ис килү нормаль күренеш түгел. Бу очракта яшәүчеләрнең хокуклары бузыла. Статья 11 Жилищного кодекса. На основании статьи 11 ЖК РФ защита нарушенных жилищных прав осуществляется судом. Если права жильцов данного подъезда нарушены, им рекомендуется обратиться в суд с соответствующим заявлением. Фатирынан чүплек ясаучы хатын-кызның халәтен психик патология симптомнарының берсе дип аңлатты безнең төшерү төркеменә Чаллы психоневрология диспансеры табиб психиатры. Халыкта бу авыруны Плюшкин синдромы дип атыйлар. Эта бабушка требует консультативного осмотра врача-психиатра. Ее нужно доставить на прием к врачу-психиатру. Если она сама выразит согласие в сопровождении соседей, выразит согласие на осмотр, придет с паспортом, с медполисом, не будет возражать в плане осмотра, мы посмотрим, диагностируем. Если диагностируем какую-то психическую патологию, которая будет требовать медикаментозной терапии, мы ей назначим. Туганнары булмаса һәм хатын-кыз табиб психиатрдан баш тарткан очракта йортта яшәүчеләргә ПНД баш табиб исеменә коллектив хат язарга киңәш итәләр. Әлеге хатта хатын-кызның үз-үзен тотышы җентекләп аңлатып язылган булырга тиеш. Лилия Гатсина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 52-14 йортында яшәүче физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр ярдәм сорап безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. 4 стена эчендә яшибез, урамга чыгарга мөмкинлек юк ди алар. Эш шунда, баскычтан төшәргә уңайлы тоткычлар юк. Йортка хезмәт күрсәтүче идарәче компаниядә култыксаларды урнаштырырга бер дә ашыкмый. Теманы хезмәттәшем Лилия Гатина дәвам итә.
Көп котлы 52-4 йортының бірінші подъездында 3 инвалид яши. Бір ел элек култыксалар куйдылар, бик уңайлы иде диялар. Бу үзгәрешләргә бик шатланганнар, чөнки начар йөрсәләр дә коляскаларында утырмыйлар. Өчесе дә икенче төркем инвалид, ләкин сөенеч озакка сузылмаган. Моннан берничә көн элек билгесез кешеләр култыксыкларны сындырганнар. А вот там кто-то зашел, кому-то какие-то плохие люди оторвали там поручни. Хәзер урамга чыгу турында онытырга мөмкин ди шәһәрдәшләр. Баскычтан ялгыз гына төшеп булмаячак, кеше ярдәме кирәк. Яңа култыксалар урнаштырганнар, әмма алар уңайсыз ди инвалидлар. Сынап торган. Анарга ничек нитеп күркмиченә булай итеп басырга да куркыныч бит. Ул сыгылып төшә. Менә монда бер нигенә такта кисәге булса да куйырсалар, менергә хотя бы җиңелрәк булыр иде анарга. Минем мужик чыгып булып кандалар, нигә монда тотынып төшә, ә кергәндә интегәбез без. Тотынып менергә ул орт белән менәме бит. Автозаводский идарә итү компаниясында аңлатуларынча 52-4 йортында эшләр әле тамамланмаган. Култыксыкларны вакытлыча гына урнаштырганнар, аларны башкасына алыштырачаклар. По просьбе инвалидов был установлен вот этот временный пандус. А сейчас в настоящее время на торги выставлен пандус. В скором времени оно будет установлено. Инвалидларга урамга чыгар өчен башка кешеләр ярдәменә таянырга туры киләчәк. Яңа тоткычлар тиз генә әзер булмый ди идарә итү компаниясе белгечләре. 1-2 ай көтәргә туры киләчәк. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәр урамнары исемнәре дөрес тәрҗемә ителмәгән хаталар белән язылган безнең телеканалда адреслы элмә токталар турында сюжет чыкканнан соң, Чаллы ТВ редакциясенә битараф булмаган шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Ул шундый хаталарны тулы исемлеген төзегән. Безнең иҗат төркеме аның белән бергә рейд үткәрде. Фәиз Вәлиуллин 20 елга якын тарих укытучысы булып эшләгән. Пенсиягә чыккач, балалар учреждениеләренә азык-төлек ташый башлый. Һәрвакыт билгеле маршрут буенча йөреп, ул биналарның адреслы токталарындагы хаталарга игътибар итә башлаган. Ират сүзләренә караганда, хаталарның күбесе сүзне русчадан татар теленә тәрҗемә иткәндә күзәтелә. Үзәк урамы «ы» хәрефе артык монда дөрес түгел. Әгәр дә үзәк урамын русчага тәрҗемә ясасак, монда улица центр булырга кирәк. Бу бердән-бер очрак түгел ди Ират. Ул мондай адресларның тулы исемлеген төзегән. Мисал өчен Комаров урамы Комаровага әйләнгән. Сидоров поселогында анда Гвардейский урамы бар. Урамның исеме язылган. Улица Гвардейская, русча, татарчасы Гвардейчилар урамы. Тәрҗемә дөрес түгел. Әгәр Гвардейская улица, татарча Гвардия урамы. 36-нчы комплекста Сергей Максютов, улица Сергея Максютова, татарчасы имени Сергея Максютова урамы. Тарихчы шулай ук Таң һәм Хади Такташ урамнары исемнәренә дә игътибар итүне сорый. Әйтүенчә, алар татар теленә тәрҗемә итүдә хаталар ясалган, рус алфавиты хәрефләре кулланыла. Шулай итеп, бу урам Таң урынына Рим императоры Тан исемен йөртә. Ә Хади Такташ урамы Халыклар дуслыгы проспекты, Гостев урамындагы аэродром тукталышы һәм 25-нче комплекста урнашкан бинадагы Тынычлык проспекты исемнәре бөтенләй тәрҗемә ителмәгән ди Фәиз Вәлиуллин. Үзебезнең телебез бар, үзебезнең горурлыгыбыз бар, үзебез теләгәнчә яшәргә, сөйләшергә мөмкинлегебез бар. Нигә без әле хата белән яшәргә тиеш? Шәһәрдәшебез үзе җыйган исемлекне әлеге мәсьәлә буенча җавап бирүче хезмәтләргә бирергә әзер. Тик менә әлеге хезмәт гомумән бармы, юкмы әйтү кыен. Без шәһәр башкарма комитетына бу сорау белән мөрәҗәгать иттек. Әлеге җавап юк. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Строительная компания «Наш дом». Строительство кирпичных и каркасных домов по всему Татарстану. На время строительства предоставляем жилье. Телефон 36 16 08. В АКОС Челны открылся сезон охоты на внедорожники Nissan. Дикие выгоды октября. Кредит 0,1% годовых. Зимние шины в подарок и скидки на сервис до 50%. АКОС Челны. Подробности по телефону 32 01 01. Всероссийская ярмарка в набережных Челнах с 16 по 20 октября. Приглашаем за покупками. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом.